1773 ел Перем калаһы һәм Егашиха бакыр иретү заводтарына нигез һалыну елдары буларак билдәле. Егашиха һәм башка бакыр иретү заводтарын ошо ердең асаба хужалары, Куян һәм Башколтай авылы башкорттары руда менән тәэмин иткән. Санкт-Петербургта асылган Рәсәйнең беренче тау институтының асылуы Перем башкорты Куян авылынан сыккан башкорт мәгъдәнчеһе Исмәгыйль Тасимовның исеме менән бәйле. Урал мәгъдәнчеләренең беренче баш калаһы Перемдә Курай байрамы һәм башкорт халкының рухи мирасы дип аталган түңәрәк өстәл оештырылды. Главная цель нашего Всемирного Курултая Башкир – это работать в тесном контакте, мире, согласии, я еще раз повторяю, мире, согласии со всеми многонациональными народами нашей Республики Башкортостан и других регионов. Когда мы встретились с руководителями диаспоры разных национальностей, Дом дружбы народов, мы договорились со всеми, мероприятия проводим вместе, совместно, дружбе и согласии. А наши друзья – это наш многонациональный народ, который проживает на земле Башкортостана. Поэтому первое направление, будем говорить, это мир, согласие со всеми народами. Второй вопрос, идеология нашего Курултая. В тесном контакте работает с руководством нашей Республики Башкортостан. Пониманием относиться. Всемирный Курултай должен стать, допустим, он свяжется звеном между народом и властью. Мы должны мнение народа довести до власти, мнение власти довести до народа. В этом отношении в тесном контакте мы работаем. Перем крайы башкорттары Курултайы рәсми рәвештә Чернушка калаһында теркәлгәнлектән буга тиклемге ултырыштар я Чернушкала, я Бардала узгарыла ине. Был юлы милләттәшләребез Перемдә төбәктең төп мәдәният усактарының береһе Максим Горький исемендәге өлкә дәүләт китапханаһында йыелды. Региональный лидер входит у нас в состав Совета по национальным отношениям при губернаторе Пермского края. Работа достаточно системна. На сегодняшний день у нас почти в каждом муниципалитете приняты программы по национальной политике, которые мы софинансируем из краевого бюджета. Общественные лидеры сегодня, выступая, отмечали в своих докладах и достижения, и вопросы, конечно, и высказывали новые надежды в связи с работой нового лидера Всемирного Курултая Башкир. Поэтому думаю, что есть куда двигаться. Хорошо, что сегодняшняя встреча с участием территории Пермского края состоялась именно в городе Перми. Поэтому надеюсь, что будут совместные проекты. Бүтә дөнья башкорттары Курултайы башкарма комитеты рәисе Амир Ишемголов үз чыгышында идараның эшмәкәрлеге менән таныштырды. Хәзерге глобальләшү шартларында милләтте икътисади мәдәни яктан хаклау безнең бурысыбыз. Халкыбыз мәнфәгатьләрен югары һәм эшлекле даирәләрдә яклау юлларын эзләргә тиешбез дип белдерде. Перем өлкәһендә бүген барган вакыйгалар инде без күреп тордык. Шулай безнең Башкортстанның тарих юнәлешендә эшләгән галимнәрнең шундай зур әһәмиятле эшләр эшләгәннәрен 15 тонна безнең арузар буенча китаплар сыгарганы буенча. Алар бу том китапларны алганнар һәм һәркем үзенең шәҗәрәһен карай, үзенең тормыш юлларын карай, һәм дә үзенең тарихын карап инде үзенең милләтен бүген таба. Һәм дә бу безнең күренештә инде бик алдагы тормышта Башкортлар арасында төпле урын алыр дип без өмет итәбез. Чөнки хәзер менә Курултай янынан дәрт белән эшләп китер Перем өлкәһендә дип уйлыйбыз. Яна менә яшьләр оешмасын төзеп ятабыз бит бүгенгә. Ниндидер менә Перем өлкәһендә яшәгән башкорт халкының ниндидер алар өметләрен без багаланык. Аларның күзләрен астык дип әйтермен. Без бу юнәлештә бүген үзебезнең Курултай өчен бөтен башкортлар Курултай өчен безнең Башкортстаныбызда Россия күләмендә, дөнья күләмендә кирәкле оешмага әйләндереп китәргә тырышабыз бүгенгә. Түңәрәк өстәлдә башкорттар күпләп яшәгән барлык районнардан да, шулай ук Добрянка, Аса, Чернушка, Перем калаларынан Курултай вәкилләре катнашты. Галимдар йөкмәткеле докладлар менән чыгыш яһаны. Билдәле булуынча, хәзерге Перем крае биләмәләренең күп өлеше Гайнә, Уран, Танып, Кайпан, Ываныш башкортларының асаба ердәре. Тарих фәннәре докторы Алексей Черных бул төбәктә Катай кабиләһе вәкилләре лә яшәгән. Уларның биләмәләре Сылва елгаһы үзәненә тиклем булган дип билдәләнә. Ерле башкорттар Перем калаһының тәүге кешеләре, бакыр иретү заводтарының тәүге эшчеләре булганда инде. Улар руда ташуда ылаусылар, шәхси хужаларда кучердар, көнлексүләр булып эшләгән. Когда мы готовили издание, это серия «Библиотека народа города Перми», то мы как раз вот постарались здесь показать те фотографии уникальные, которые еще вообще никто никогда не публиковал, о башкирах Пермской губернии.
И вот я чуть-чуть позже покажу вам фотографию, как башкиры в 1887 году, башкиры Пермской губернии, представили свою культуру на Урало-Сибирской выставке в Екатеринбурге. Это был самый большой выставочный проект, наверное, в царской России, где были показаны народы Урала в тот период, и башкирская юрта, и башкирский народ тоже встречал гостей вот почти уже 150 лет назад. Конечно, с территорией Пермского Прикамья связана история нескольких башкирских родов, и мы знаем, что юг Пермского края – это территория, которая связана с древней историей башкирского рода Гейне, башкирских родов Уран, Таныp, Уваныш. Еще не совсем, наверное, исследованы более ранние миграции башкирских племен на территории Пермского Прикамья, потому что в исторических преданиях племя Катая, это одно из самых больших башкирских племен, есть упоминание о том, что они проживали по реке Сылва и Чусовой, и в своих миграциях доходили до впадения реки Чусовой в Каму. Ну, это вот такая вот древняя история, связанная с этими башкирскими родами. Но если о том, что на территории Пермского Прикамья живут башкиры, и эта территория является исторической территорией расселения этого народа. Перемдә башкортларны өйрәнгән галим Сергей Руденко яшәгән. Уның атаһы Перем казна палатаһында эшләгән, башкорт йөрҙәрен межалау менән шөгыльләнгән. Үҫмер егет атаһы менән башкортлар араһында йөрөгән саҡта уҡ асыҡ күңелле, байлыҡҡа иҫе китмәгән, әммә ифрат бай күңелле халыҡ менән ҡыҙыҡһына башлай. Һәм аҙаҡ башкорттар исемле монографияһын яза. Унда ғәйнә ырыуы тураһында бик бай мәғлүмәттәр табырға мөмкин. 20-нче буатта инде ғәйнәләрҙе билдәле антрополог Ринат Йосупов ентекле өйрәнде. Ринат Йосупов белән Мөхәммәтович белән без Султаны авылында каберлекләр казганда таныштык. Килеп исәнләштек бер-беребез белән. Ул әйтә Йосупов Ринат, мен әйтәм Йосупов Фаих. Шунан бик якын дуслар булып киттек. Берничә еллар аның белән без бик зур эшләр эшләде. Ул Барда районында төрле авылларда, бигрәк тә Бардада, Удиктә, Сараш авылларында бында килә иде. Мине эзләп таба, миңа ярдәм сорый. Вот Фаих иптәш, син районны әйбәт беләсең, син үзең историк, үзең географ, үзең китаплар язасың, вообще краевед, ярдәм итте әйтте. Миңа бик үзе бик кешелекле кеше иде ул. Мәрхүмнең урыны оҗмакта булсын. Ул аның эшләгән эшләре безнең район өчен генә түгел, бөтен Пермь өлкәсе өчен бик зур. Аның китаплары минем дә саклана. Аның минем музей бар, газовикларның музее, шунда аның бөтен китаплары саклана. Аны мин укыйм, хатлы аңа укый китапларны чыгаруда бик нык ярдәм иттем. Анда минем фамилиям да бар, Юсупов Фаих Ханифович, Юсупова Тайфа Гафурзяновна, без аңа ярдәм иттек инде аның эшләрендә. Ул галим бик шундый кешелекле иде, бик кешелекле иде. Альберт Кәримов 32 елы Добрянка ҡалаһында йәшәй һәм эшләй. Галим булараҡ уға күп милләтле Рәсәйҙә халыҡ-ара мөнәсәбәттәр яҡшы таныш. Кешеләрҙең үҙ сығышын белмәүе яки бөтөнләй танымауы башҡа милләт вәкилдәренә лә хас. Добрянка халҡының 70%-ын коми-пермяктар тәшкил итә. Әммә улар да бит үҙ милләтен танымай. Түңәрәк өҫтәлдә ҡатнашыусыларға бының сәбәптәре нимәлә тигән һорауҙы ҡуйҙы ул. Все башкиры, которые проживали на территории Пермского края, они жили на своих вотчинных землях. Это самое главное. И когда я выступаю, я всегда говорю про это. Жили на своих вотчинных землях. Кунгурский район, Ординский, Уинский район, это более 50 деревень, там живут этнические башкиры. Они были записаны ясашными татарами и продолжают себя считать татарами. И Амир Минахметович сказал правильно, моя цель не состоит в том, чтобы их заставить перейти и стать башкирами, но рассказать их историю. Не надо красть историю народа.
Этник сығышты таныу, я танымау һораулары Рәсәйҙең башҡа милләт вәкилдәренә лә хас мәсьәлә. Милләттең ҡабатланмаҫ йөҙөн, һәр халыҡтың этник сығышын һаҡлауда, әлбиттә, тарихты, шәжәрәләрҙе өйрәнеү ярҙам итә. Башҡортостан ғалимдары башҡорт ҡәбиләләре тарихы күп томлы серияһында Пермь башҡорттарының үткәненә бәйле Ғәйнә, Ирәкте танып китаптарын баҫтырҙы. Барҙала, Чернушкала, Удиктә ул баҫмаларҙың исем туйҙары, күп ауылдарҙа шәжәрә байрамдары уҙғарылды. Пермь ҡалаһында бөгөнгө көндә 9000-дән артығыраҡ башҡорт халҡы йәшәй. Без был үзебеҙҙең халыҡ өсөн төрлө мероприятиялар ойошторабыҙ. Күптән түгел бездең Сал-Урал төркөмө сығыш ясаны. Ул бағланған ине Құрылтай, Пермь ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайының 10 йыллығына. Бик яҡшы үтте ул мероприятие. Унан һуң без уздырдыҡ Ҡуян ауылында шулай уҡ башҡорт ҡоролтайының 10 йыллығын, Пермь районындағы башҡорттарының 10 йыллығын уздырдыҡ. Унда ла бик һәйбәт узды мероприятиебез. Ул Ҡуян ауылы турында айырым әйтеп китәһем килә. Ул элегерәк bir 10 yıllar элек безгә әйтә торган нәре безнең авылда башкорттар юк диде. Бүгенге көндә инде улар барыһы ла әйтәләр, без башкорттар диләр. Менә безнең эшебезнең нәтиҗәсе әнә шул. Тылбаш авылы, башкорт авылы. Анда фамилия бар инде. Уразбай Арис Амаметтин дип әйткән кешеләр Башкортстаннан килеп Тылбашка утырганнар инде. Без башкортлар булгач, гомер буе башкортларны яраттык, башкортларга тартылдык. Укучыларыбыз башкорт уку йортларын бетереп, хәзер эшләп җыялар, бик матур итеп эшлиләр. Конференцияга килүем минем өчен зур бәхет инде. Без монда яшьләрен дә алып килдек, оларын да алып килдек, рәхәтләнеп тыңлап утырдык. Шундай башкорт милләтеннән булуыбызга әләнди сөвендек, горурландык инде. Бынан бернисә ел элек крайда тамырҙарыңды һәм ырыу тамғаңды беләһеңме тип аталған конкурс игълан ителгәйне. Күптәр конкурс аша үҙ сығышына иғтибар иткән. Ырыуҙар, ауылдар тарихы, нәҫел-нәсәп, ғаилә шәжәрәләре өйрәнелә һәм төҙөлә. Шуны әйтәсе килә. Ҡоролтай ағзалары Пермь крайынан үзләренең шығышларында үзләренең кимәлен арттырғанын күрдем, шуның өчен шатланып утырдым. Аларның сөйләгән сүзләрен безнең яңа лидерыбыз Бөтә дөнья башҡортлар ҡоролтайы рәйесе Ишемгулов та аларның шығышларын баһа итте. Үзләренең йөрәкләре ничек янган, шул йөрәкләреннән сыҡҡан үзләренең шығышларын бүгенге көндә сөйләй алдылар. Мне стало не безразлично после того, когда я видела передачи, посвященные нашему вот именно возрождению башкирского языка, народу, национальной культуре. И просто желание появилось не быть безучастной в этом деле. Все мои предки и родственники проживают в Башкортостане и до сих пор, и ранее. И когда я узнала, что мой род принадлежит к роду кыргызов, я была очень рада, потому что я об этом узнала вот именно сейчас, когда уделяется этой теме большое внимание. И я начала собирать родословную. Она у нас, оказывается, очень богатая. Мы принадлежим к роду землепашцев и хлеборобов. Это мероприятие было отправной точкой для того, чтобы и остальные районы нашего Пермского края подтянулись в этой работе и стали более дружными, более целенаправленными и ответственными в своем деле. 2015 елдан Удик йыйыны ойоштырыла. Башҡорт иленең беренсе кантона үҙәге Удик ауылы Ғәйнә башҡорттарының үҙәге тип иғлан ителде. Беренсе кантон начальнигы Ғәйнә башҡорты Адутовтың варифтары бөгөн Удиктә, Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә, сит илдәрҙә йәшәй. Көслө нәҫел. Ярсаллаһы ҡалаһынан Рафаэль Адутов тырышлығында уларҙың 25 буындан торған шәжәрәһе тергеҙелгән. Яғни, Пермь крайында йәшәгән башҡорттарҙа рухи күтәрелеш һиҙелә. Безнең шәжәрә 25 буын тип әйттем. Без Яуыш бейдән чыҡҡан кешеләр. Яуыш бей ул Булғар, Биләр тирәләрендә бей булған инде ул, князь булған. Менә 13-нче ғасырда Аҡсаҡ Тимер басып алғаш,
Булгар җирләрен, Явыш Биянда үлгән. Халак булган инде сугышта. Аның малайлары Инсан би һәм Ихсан би булганнар. Менә Ихсан би чыгып киткән Волга артына. Ихсан бинең хәзер кабере Ульяновск өлкәсендә, ә Инсан би үзенең кешеләре белән килгән безнең якларга. Менә аның кешеләре кайберләре калганнар. Менә Мамадышта түгел, Әгерҗидә, гафу итәсез, Әгерҗи җирләрендә калганнар, кайберләре Актаныш җирләрендә калганнар. Ә башкалары менә безнең якларга килеп, монда килмәгәннәр башта. Ә килгәннәр Щердынь дигән безнеке шәһәр бар. Ул чагында ул рус шәһәре булмаган инде. Менә Щердыньда обосноваться иткәннәр. И аннан соң алар алганнар бу җирләрне, күп җирләрне үзләренә жалованная грамота дип әйтәләр бит инде, шул белән алганнар. Шушында үзебезнеке җирдә, Гайна илендә безгә ял итү иң яхшысы инде. Безгә ул көч бирә, безне рәхәтләндерә, мәртәбәләндерә. Без рәхәтләнеп, шуңан көч алып яшибез. Алга таба да без Гайна башкортлары үзебезнең районыбызда, аңан читтә булган районнарда да безгә башкорт курултаеннан, хөкүмәтеннән ярдәмнәр күрсәтелер, һәм дә алар безне үзләренең ярдәмнәреннән, киңәшләреннән калдырмаслар дип әйткән теләктә калабыз. Сүз дә юк, безгә Гайналарга соңгы елларда зур игътибар күрсәтелә. Ул әйтик, Гайна башланган китап бастырып, халыкларга бушлайга тарату дисеңме, телевидение хезмәтләренең безгә килеп чыгышы артистларның чыгышын дип әйтикме, алар бары да безне рухландыра, сөендерә. Үзебезнең шушы зур көчле милләтнең бер өлеше икәнлеген безләргә күрсәтә. Түңәрәк өстәлдә край башкортлары эш пландары, юнәлештәре турында һөйләште. Заведующий отделом краеведения библиотеки Горького. Я хотела бы призвать вас, чтобы вы не забывали книги, которые у вас выходят на территории, чтобы обязательно они были в библиотеке. Потому что когда приходят к нам и что-то ищут про конкретную территорию, у вас там на местах книги вышли, а до нас они, к сожалению, по разным причинам не доходят. Так что привозите, чтобы у нас пополнялся фонд вашей национальной литературы. Спасибо. Пермь башкортлары бөтә дөнья башкортлары курултайының төньяк төбәге менән бәйләнештә эшләячәк. Пермь яшьләренең дә бөтә дөнья башкортлары яшьләре оешмаһы эшенә дәррәү кушыларына ышаныс белдерелде. Курайга өйрәтү буенча эш алып барыла. Без инде йөрибез филармониянең оркестры менән, халык оркестры менән бергә Аргамак төркеме шундай зур концертлар оештырып бирде. Әле менә без булдык Барамгол ягында, Селебе өлкәсендә, Орынбурда булып, кичә генә булдык Ижевскида, беренче отделениедә халык оркестры уйный, икенче отделениедә безнең программа Аргамак төркеме менән бергә программа. Ошо Курайды үстерү буенча, Курайга кызыксындыру буенча, Курайга яшьләрдә ялып итү буенча ошо эш алып барыла. Яңарак менә асылды Бүтә Рәсәй Курайчылар союзы, оның етәкчесе менә Артур Гайсаров сайланды. Ул да менә шул вакытта дигәндәй менә онан адак түгел оештырылды Бүтә Рәсәй башкорт яшьләре курултайы. Без инде хәзер шулай итеп бергәләп матур эште алып барырга дип уйлап йөрибез. Сара сектәрендә Барда, Чернушка райондарында балаларды курай уйнау серләренә төшендергән осталык дәресләре узгарылды. Барда районы егетләре Башкортстан сәнгать әһелләренең концертларында якташлары алдында үз һәләтләрен күрһәтте. Хәер, Пермь краенда әлеге вакытта ла башкортлар курайда уйный һәм улар халыксан итеп бездә курай тарталар тый. Тулбаш авылында безнең әбиләр урманга баралар иде.
Шушы көпшәне, құры көпшәне алып, сразу құра ясап, жырлап та жіберелері. Әлі қазір де бар андай кішілер. Қазір де ойнайлар алар. Мен шында шақ қатып қарап тұрам, емейтем. Мұны шындай құры көпшәдәңгіне, пешіндәңгіне неше кетіп музыка шығарма бұлай кетіп. Құрай көңілге яқан, анда табиғат маңнары, құшлар маңнары, көңіл маңнары. Құрай тауыш істейсе яшамасаң да яшайсың келе. Мастер-класслар Пермь өлкәһендә, Пермь крайында быел мына яңырақ болып өтті. Василий Баймурзин келді, Нилпачиха, Барды района, Чернушка қалағында мастер-класслар өтті. Даими рәвештә эш апарыла. Шуға біз Алла бирһә бүген ошо концертта күрәсәк без шуның укучылары сыгыш яһар дип. Ул Пермь өлкәһендә генә түгел, менә Оренбур өлкәһендә, менә Александровский районында, Кавандык районында шундай ук мастер-класслар булып үтте. Шулай ук Силәбе өлкәһендә. Барда районы башкорттары менән Башкортстан арасында тыгыз мәдәни хезмәттәшлек урынлашкан. Бардалар тәүлек әйләнәһенә Юлдаш радиоһын тыңлау һәм БСТ телеканалы тапшыруларын карау мөмкинлегенә ия. Түңәрәк өстәлдә Көнгөр, Добрянка калалары халкы Башкортстан радио һәм телетапшыруларына мохтаҗлыгын белдерде. Ике төбәк итәкчелеге кимәлендә был һорау хәл ителер дип өметләнеп калалар. Мы тоже гордимся Габдулла Тукаем. Его дед Зинатулла Хазрат тоже был из Барды. Недавно открыли парк, об этом говорили одной из передач «Башкортлар». Гордимся мы Насуром Юрушбаевым, кинорежиссером, который проживает ныне в Германии, но он делает для наших башкир очень много дел. На его родине Чалково нынче восстановили ворота, назвали «Ворота Европу». Кроме того, кино, 3 кино у него, и оно еще дальше продолжает. Вот звук курая над стеной. Это тоже надо показать людям, башкирам, чтобы есть такие люди, которые, в общем-то, это достижение наших предков. Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе Әмир Ишемголов Пермь башкортларын Өфө ерак булһа даими бәйләнештә булырга сакырды. Башкортстанның 100 еллыгына арнап башкортлар яшәгән районнарда йөреп чыгарга кирәк. Историклар белән, концерт белән, театрализованный представлениялар белән. И шулай ук менә безнең үзебезгә шундый йөкләмә алабыз. Ну, конечно, Башкортстан булышыр дип беләбез. Безнең монда үзебезнең ардаклы шәхесләрнең исемнәрен югары күтәрергә. Шул ук Туктамыш Ишбулатов, Исмагил Тасимовка менә памятник коярга дип беләбез. Уны Пермдә менә алар Мотовилих заводларына руда китергәннәр бит инде. Шуның өчен Мотовилихинский завод алдына китереп коярга дип үзебезнең губернаторга мөрәҗәгать итәчәкбез. Башкортстан әнә безнең читтә торган башкортларын да онытмыйча, әнә шушындый матур бәйрәмнәр оештырганнары шул хәтле күңелгә ошады. Галимнәрнең шундый матур итеп, әнә безнең яклар турында, башкорт халкының каян килеп чыкканнары турында бөтен тарихи мәгълүматларны биргәч, тагын да без әле нинди бай халык икән, нинди тарихлы халык икән дип орурланып утырдык. Шушы мероприятиедән инде шул хәтле горурланып, шул хәтле канатланып кайтам. Мин уйлыйм инде, без әле яшибез, безнең алда тагын да бәхетлерәк, тагын да матур көннәр бар әле дип ышанып калам инде. Действительно, сегодня, я думаю, не только для пермских башкир, но и для всего пермского сообщества очень важное событие, мероприятие. Мы принимаем гостей из Республики Башкортостан. И вот на круглом столе затрагивались очень разные вопросы. Это вопросы истории, происхождения башкирского народа. Это вопросы, как сегодня жить и работать общественным организациям. И вот, как мне кажется, обсуждение на круглом столе показало некоторые очень важные моменты. Во-первых, народ очень интересуется своими корнями, своим прошлым. Лидер башкирского Курултая сегодня задал позицию, да, то есть по каким направлениям работать общественным организациям, да, то есть в таком широком контексте не только Пермского края, но и вообще Российской Федерации, даже на международном уровне. И я думаю, что для наших, для пермских общественных организаций это было тоже очень важно, чтобы встроиться вот в этот общий процесс. Причина этого краилась в том, что за участие в восстаниях против царской власти по указу от 11 февраля 1736 года башкирам запрещалось иметь огнестрельное оружие, кузни и кузнецов.
Но несмотря на такое легкое вооружение, на них всегда можно было положиться. В самом начале войны, при общем отступлении русской армии на восток, второй башкирский полк майора Курбатова в составе 3-й армии 16 июля 1812 года принимал участие в битве под городом Кобрин. За храбрость и отвагу многие башкиры были награждены орденами и медалями. Барда районының Салкау авылында туып үскән журналист, оператор һәм режиссер Гайнә башкорты Нәсүр Ерешбаев бүген Германияда яшәй. Башкортларның 1812 елгы ватан һугышында катнашуы турында Сена буендагы Курай моңдары дип аталган тарихи кинофильм төшергән. Изге Лауренция сиркәве көмбәденә укаткан башкорт яугиры, гомумән башкортлар менән бәйле темалар якын уга. Уның фильмдарын якташлары бик йылы кабул итә. Башкортстан киностудияһы төшергән фильмдарда түңәрәк өстәлдә катнашучылар күңеленә хуш килде. Кисен өлкә дәүләт филармонияһында Башкортстан сәнгать әһелләре тарафыннан зур байрам концерты күрһәтелде. Концерттың төп репертуары әлбиттә Курай моңдарыннан торды.